Татарстанда системалы рәвештә милли хәрәкәтне эзәрлекле һәм аны юк итү максаты тормышка ашырыла бара. Президент аппараты безнең менә татар иҗтимагый үзәген ничек бетерергә башын ватып, менә хәзер безнең соңгы мәртәбә корылтайны үткәртмәсе өчен бөтен чараларны күрде. Без 5-6 урында сөйләшкән идек корылтай үткәрү турында, ләкин юбилей корылтайын bütün президент аппаратына бөтенесенә дә хәбәр итүенә карамастан аны үткәртмәделәр. Һәм безнең корылтай үткәрәсе урыннарның бөтенесенә тиз генә җавап куйдылар. Һәм без корылтайны урында дәвам итәргә мәҗбүр булдык. Шунда шул корылтайны урында мәҗбүр иткән булганга карап шул кешеләрнең хәзер бөтенесендә 6 кешене судка чакырып, 6-сында штрафка тарттылар 10 меңгә. Сез менә бу үзегез исәпләгәнчә законлы дип аталган шушы корылтайны үткәрергә комачаулаган кешеләрне үзегез судка бирмәдегезме? Без аларны прокуратурага, тикшерү комитетына гариза бирдек. Генераль прокуратурага да Татарстан президентына, Россия президентына жалоб язып җибәрдек. Файдасы булдымы соң? Алар әкрен төшерәләр, эткә эт койрыкка дип bütün документлар аны үтәлмәслек кешегә төшереп җибәрделәр. Хәзер документлар безнең ята Мәскәү районы тикшерү комитетында. Кемнәргә штраф бирделәр хәзер сезгә? Безнең штраф Кашаповка, Нури Әхмәткә, Набиуллинга, Ибрагимовка, Кашаповка. Нәрсә өчен штрафның сәбәбен әйттеләрме? Штрафның сәбәбен сез анда кирәкмәгән вакытта сорамыйча митинг үткәргәнсез дип. Беренче безнең митинг түгел, корылтайның дәвамы. Икенчедән безнең монда рөхсәт итәргә тиеш түгел. Анда 5-6 кеше, ягъни безнең анда гаип ихлан ителгән 7 кешенең бөтенесе бер юлы оештыра алмыйлар. 7 кеше корылтай үткәргә, то есть митинг үткәргә дә рөхсәт алырга тиеш түгел. Нәтиҗәдә алга таба корылтайларны кайда һәм ничек үткәргә уйлыйсыз? Алга табан инде корылтайларны хәзер барыбер үткәргә уйлыйбыз, чөнки без дәүләт тарафыннан регистрация узган теркәлгән оешма. Татар иҗтимагый үзәге беркем белән дә ябылмаган, беркем белән дә әле аңарга санкция куелмаган. Шулай булгач безнең бөтенесе кануни һәм без үткәргә канун нигезендә үткәргә тиешбез. Әгәр үткәргә комачауласалар шулай сез әйткәндәй, нәрсә эшләргә уйлыйсыз? Хәзер үк судка бирәчәкбез. Инде хәзер үткәндәге корылтай түгел, шундый комачаулый башлау белән халыкара оешмаларга мөрәҗәгать итеп, безнең Рәсәйдә анда хәзер татар милли хәрәкәтен бетерергә максат куелган, шуны алып барыла.